Быелгы ел республика тормышында гаять әһәмиятле дата. Татарстан үзенең 100 еллыгын бәйрәм итә. Шушы бер гасырлык тарихында эз калдырган улуг шәхесләрне барлый, аларның иҗатын яңача ваемлый. Без шушы затлы чылбырның бер дәвамы. Бабалар васыяты буенча по заветам предков кыллы квартета 2 өлештә. Композитор Алсу Сунгатуллина. Башкаралар халыкара конкурслар лауреатлары Азат Нургаянов, скрипка, Диана Назметдинова, икенче скрипка, Аделина Семенова, альт, Ильяс Камал, виолончель.